башкорт йолаларын хаклап калудан елдагы йолаларына кийген безнең бүгенге көндә башкорт телендә диктант сарыгы үткәрелде. Все, кто владеет более-менее или более свободно, должны были написать. Бүгін мен башқұрт тіліне халық ара диктант акциясында катнашам. Мен елда мында мөмкин булганса катнашам һәм башкаларга да ошо эшкә ылгырга үндәйм. Бик фәһемле, бик һәйбәт эш булды дип әйткә килә. Ошондой традиция дәвам иткәндә, безнең телебез яшәячәк, башкорт рухлы егетләр һәм кызлар күбрәк булачак. Бергәләшеп танышларыбыз белән хәтта сит өлкәләрдәге, сит илләрдәге танышларыбыз белән бергәләшеп ядабыз, чөнки шулай булганда ул кызыграк. Горурлык та бүген мәсәлән ошо бүлмәгә инү менән диктант язарга теләүчеләр безнең хакимияттән теләүчеләр күп булуы куандырды. Шунай кылынышлы катнашучылар арасында башкортлар гына түгел, рус, татар һәм башка милләт вәкилләре бар. Бу дөрес һәм тик хуплауга лаек. Елына бит 2 тапкыр диктант узгарабыз. 1 февраль айында халык ара туган телдәр көнендә бит үзебез башкорт телендә язабыз. Һәм моны ел һайын апрель айында халык ара башкорт телендә диктант язабыз. Һәм быел текстларга килгәндә инде улар бик йөкмәткеле булды, бик матур текстлар булды.